Кайнар сәлам дуслар, сезнең экраннарда ТМТV каналының гадел топ клип кит парады һәм аның алып баручысы мен Айрат Ильясов. Ниһаять яз да килеп җитте. Алда безне халыкара хатын-кызлар бәйрәме көтә. Шул сәбәпле бүгенге тапшыруда без гүзәл затларыбыз турында сөйләшәчәкбез һәм әлбәттә көчле унлыкны бергәләп билгеләп чыгарбыз. Киттек. Гадәттәгечә тапшыру башында без иң аз тавышлар җыйган клип белән саубуллашырга тиеш. Бу атнада топ клип резидентлары рәтеннән кем китәр? Җавап экраннарыгызда. Yazgı günüdey senin qaraşların Uyattılar tövge hissimini Nazlılardan nazlı bu tılsımının Suyu bulgan iken isimi Terezemden qarıyım urilip Yangır yağana da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın suyli ol Terezemden qarıyım urilip Yangır yağana da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın suyli ol Өр яңа клипны күрергә әзерме? Димәк, игътибар экраннарга. Бездә премьера. Başlarımın ni күрәсің Бөлмәгәнмен икән яшьлектә Бәхет агачымны яшен суқты Тирән яра салып йөрәккә Ничек түзим икән bir Xuday ötərişin Sağış bilən bəxт arası Nişik düzim ikən yaralarga Qoydan izlim ikən davası Sabırlıq bir Xuday ötərişin Sağış bilən bəxт arası Biz mənəsi bəxт basqışları Sınау bilən sağış qapladı Yürək türündəgi saf hislərinin Senin qürurluğun qaptadı Sağınırsın əli yıllar uzğaş Məni yoğaltqanıqa günü Sağ bolur şul ul vaqtda indi Mənim yürək dipməsin Yalğışını yuramay yazmışqa
типмәсин диеп. Минем йөрәк типмәс син диеп. Ир егетләр генә түгел, хатын-кызлар да мәхәббәт өчен төрле адымнарга әзер. Мәсәлән, Ясмин. Үз заманында җырчыбыз сөйгән яр янына бер үзе Украинага Львов шәһәренә китә. Хәзер Ясмин моны уйламыйча эшләнгән гамәл ди. Ләкин бер дә кызганмый. Урыслар әйтмешли, кто не рискует, тот не пьет шампанского. Бу сүзләр резидентыбызның девизы. Ясмин өчен SMS хәбәрләр җибәргә онытмагыз.
Айгиз өчен аның тормыш иптәше иң якын, иң яраткан кешесе, һәрчак терәк булучы, ярдәм кулын сузучы да. Мин аның өчен таулар күчәргә әзер, бары тик ул гына бәхетле булсын дип сөйләп узды безгә җырчы егет. Айгизнең ярат мине җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 148 кодын җибәргә онытмагыз. Yüreğimnin şiddine killer seni bitlisi Yaratam diyen sözümle niye sen işitmişsin Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şullerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yılmayıp sinitlerli, yanlarım akillerli Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şullerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Muhabbetten isirip yaşamin senin ışın Yanlarımda sen bulganda duyam min suyuk ışın Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şullerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın ile gazap Yarat sen şınlap yarat Günler şullerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yarat sen beni, yarat Хәзер сүз Артур Марат дуэты хакында. Белгәнегезчә, егетләр икесе дә күптән өйләнгәннәр инде һәм матур балалар тәрбиялиләр. Сөйгән ярлары өчен алар нәрсәгә әзер дип уйлыйсыз? Марат, мәсәлән, тормыш иптәше өчен айга очарга әзер икән. Ник айга анысы билгесез, ләкин ул әзер. Ә менә Артур сөйгән яры өчен утка да, суга да керә ала. Егетләрнең клибын каршы алганчы әйтеп үтәргә кирәк. Бу җырның көен Артур үзе язган. Матур җыр, матур клип, бергәләп карыйк. Yazның birinci şəkşəyin Fiksina özüb birdim Yazның birinci şəkşəyin Bir күрдә сиңа гашык булдым
Гашык булып яшимен әле дә, шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямьле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Өзелепләр яратуым сине, яшәүемнең мәгънәсе ямәдә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бул әле минем яннарымда бер күрүдә сиңа гашык булдым. Ләйсән Махмутова үз вакытында халыкара хатын-кызлар бәйрәмен Лондон шәһәрендә каршы алган. Бу вакыйга аның тормышында иң якты хатирәләрнең берсе икән. Көне буе шәһәр буйлап йөреп, кичен зур чәчәк бәйләмнәре белән кире туган якларыбызга кайтып киткән. Нәтиҗә, хатын-кызларыгызны киләчәк бәйрәмгә Лондонга алып барыгыз. Килеп чыкмаса, ичмасам чәчәк бәйләмнәрен булса да бүләк итәргә онытмагыз әлбәттә. Һәм Ләйсән өчен тавыш бирәбез. Кем сезнең сөйгәнегез, аллалымы, киллалымы, терезеңе пердеңе ерәм булырсың дип куркам әллә нинди бәнрәңге. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Киенсің қолың нечек терләми, бұл қодәрлі шибер болып, қоя үстіңі ширләми. Ақ бұяуларға бұя, терезе ұрын-орын, нечек етіп бұйыштары қамышу пыланын арын.
Туры белән совраска. Син согласна, мин согласна. Ник йөрибез напрасно? Люблю тебя, тебя люблю. Тамшыларга сыкланам. Люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам. Люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, яратам, яратам. Яратам. На-на-на, на-на-на. Сәгъбетдиновлар гаиләсенең башлыгы Илнур барлык хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән тәбрикли. Ул тормыш иптәше һәм кызы өчен кулдан килгәнчә аларның барлык теләкләрен чынга ашырырга әзер. Илнурның бары тик бер генә теләге. Алар һәрчак исән сау булсыннар. Сәгъбетдиновлар гаиләсе өчен SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. Şəşkələrinin xuş isləsi şəfəğəsini tağlarının şibərlər küb arasından barısını sayladı. Altın bulup ağarmını da gümüş bulup tamarımı nefebeti biz gügenini yıldız bilip yanarımın altın bulup ağarmını da gümüş bulup tamarımın nefebeti biz gügenini yıldız bilip yanarımın. Şeşkeleri gülüp tırsınığa Tırış bakışaşı girer Durmuşumның мәгънәсесен Минем өчен зур Каршылыклар берни түгел бар канаты безнең иңдә ярты сүзе белән аңлашып яшәргә ясын җирдә алтын булып агармын да көмеш булып тамарымы нәфәбәтебез күгәненә yıldız bulup yanarımın altın bulup ağarmın da gümüş bulup
Киләсе резидентыбыз Нәрки Зинатуллин хатын кызларны котлап узуыбызны сорады. Без аның исеменнән барлык гүзәл ханымнарыбызны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Бәхет, шатлык, исәнлек телибез. Нәркис өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 142 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Yakın itip öz itipler Kildim sizni körürge Nişikler yaşap yatasız Halligizni bilirge Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Barısı da sizning işi Qabul etib oling'iz Izgi matur tilak etib Ko'ngligizga soling'iz Selam sizga zo'r selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizga zo'r selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Tutmuş yaşmi alıp bildim Yalqınlı selamlarını Şın yürekten bulğanı hisler Bəxtli mi kimlerini Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Selam sizge zor selam selamlarning ulg'isi Shining dostdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Инде ничә атнарәттән лидерлык позицияларын тоткан Әнвәр Нургалиев тырыша-тырыша 8 март бәйрәменә әзерләнә. Җырчы сер итмичә, сөйгән яры өчен бар нәрсәгә дә әзер икәнен белдерде. Кирәк булса инде, әлбәттә. Үз тормышын да кызганмаячак Әнвәр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 145 кодын язып җибәрегез. Каршы алабыз 3-нче урын иясе. Ötse yıllar dizilip safkan Yürek hamında seni yaratan Atlarda yürümey haberin kilmey İki aradan tiren kar yatan İki arada tiren kar yatan Yürek hamında seni yaratan İki arada tiren kar yatan
yürek komanda seni yaratan. Bilmem kim bilen ömür itesen tükenesindir. O bit min tügel, minde gül seni sağınam şolay. İkinci yarım sina ting tügel, ikinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir, o bit min tügel. İkinci yarım sina ting tügel. Tükenesindir, o bit min tügel. Bilen sana selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günüm de yok. Son diysen miken, son diysen miken. Uylamay kalgan bir günüm de yok. Son diysen miken, son diysen miken. Jır bilen sana selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günüm de yok. Son diysen miken, son diysen miken. Jır bilen sana selamlar yollayım. Tınlıysan miken, tınlıysan miken. Uylamay kalgan bir günüm de yok. Son diysen miken, son diysen miken. Jır bilen sana selamlar yollayım. Tınlıysan miken, son diysen miken. Ol яңадан безнең хит парадыбызга кайтты. Сөз Руслан Ахунов турында. Ул тормыш иптәшен бик ярата һәм аның өчен бар нәрсәгә дә әзер. Ул минем тормышым һәм аның өчен мин үз тормышымны да бирергә әзер дип сөйләде безгә Руслан. Аның клибы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номеры топ клип дип башлыйсыз да 151 санын җибәрәсез. Бераз тавышлар җитмичә, икенче урынны яулаган клип. Күрәсем килә сине, күңелемә канат куясың. Бергә булган чаклардагы кебек, иңнәреңә синең когаласың. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Хәзер инде синең иреннәрең башкаларны дәшә үзенә. Китәсе үзәк өзелә. Соңгы тапкыр сине күрер идем. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен.
Özülüm belki koytur yanım Bir kurasım kilesinem Oh, sağımdım sinem Oh, anlatamam Yüreğimle bilir idim Seni gene kuru eşim Seni gene kuru eşim Seni gene kuru eşim Алар хит парадыбызга кирүү белән лидерлар рәтенә бастылар. Сүз Гүзәлия һәм Радик Юлияшин турында бара. Бу дуэт яныңа агылам җыры белән беренчедән Татар җыры фестиваленең номинантлары булдылар, ә хәзер менә безнең хит парадта рекордлар куялар. Аларга киләчәктә дә уңышлар телибез һәм аларның клибы өчен тавышлар юлларга онытмыйбыз. Алтын медаль тагабыз һәм беренче урынны яулаган резидентыбызның клибын карыйбыз.
Шуның белән тапшырыбыз тамам. Топ клип хит парадының резидентлары өчен тавыш бирергә онытмагыз. Онытмагыз. Бу хит парадында бары тик сез генә төзисез. Һәм форсаттан файдаланып, әлге минутларда тапшырубызны күзәткән гүзәл затларны, кадерле хатын-кызларыбызны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйсым килә. Сез булганда өйдә җылырак, сез булганда дөнья ямьлерәк. Белегез, сез безгә бик кирәк. Шулай ук ир-егетләргә дә эндәшәм. Егетләр, түзегез. Сезнең белән булдым мин, Айрат Ильясов. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.